Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Алкоголь кулланучылар һәм спиртлы эчемлекләр белән агыланучылар кимегән. Бу уңышка ничек ирешкәннәр? Васыят итеп, 1000-нән артык бер каяда басылмаган шигырен калдырган. Гыйнвар аенда Чаллы шагыйре Ямаш Иганәйгә 80 яшь тулыр иде. Җиңүчеләр зур бүләк белән кайтты. Бигеш аэропортында КамАЗ-Мастер командасын каршы алдылар. Республикада алкоголь сату 3%-ка арткан, алкоголь белән агылану очраклары 10%-ка кимегән. Татарстанда 32 мең кешегә эчкече диагнозы куелган. Сәрхүшләр саны буенча беренче урында Спас районы. Чаллыда исә узган елда законсыз әйләнештән 9000 литр алкоголь алынган. Чаллы белгечләре 400 тапкыр контроль тикшерү чаралары уздырган. Күп кенә закон бозу очракларын булдырмаска ЕГАИС системасы ярдәм иткән. Мисал өчен республика буенча хаталарны төзәтер өчен 140 кисәтү ясалган, 260 беркетмә төзелгән. Кагыйдә бозучыларга карата 7 миллион сумга якын штраф салынган. Положительный результат достигнут благодаря планомерной совместной работе всех уполномоченных министерств и ведомств, органов местного самоуправления. Данная работа была скоординирована Советом по контролю за ситуацией в сфере оборота алкогольной продукции. Кибет киштәләрендә сөт продукциясының бәясе югары булса да, хуҗалыклардан сатып алу бәясе түбән. Хәзер Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча республикада сөт сатып алу бәяләренең ни өчен шул дәрәҗәдә төшүенең нигезле дәлилләре тикшерелә. Россия авыл хуҗалыгы министрлыгына да Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына сөт җыючылар һәм сөт эшкәртә торган предприятиеләргә сатып алу бәяләрен арттыру буенча чаралар күрелергә тиешлеген белдерделәр. Әлеге күрсәткечләрне Россия буенча уртача бәягә кадәр күтәрергә кирәк. Хәзер ил буенча бу күрсәткечләр килограммына 25 сум һәм аннан да күбрәк. Кичә Россия президенты Владимир Путин Казанда мөселман дин әһелләре белән очрашты. Сөйләшү 2 сәгатькә якын дәвам итте. Төп темам Россиядә ислам мәгарифен үстерү иде. Илбашы Булгар ислам академиясе каршына мөһим бурычлар куелуын әйтте. Безнең республика Россия мөселманнарын берләштерүдә төп рольне үти дигән ышаныч белдерде. Традиционный ислам является важнейшей частью российского культурного кода, а мусульманская умма, без всякого сомнения, важная часть российского многонационального народа. Аның 1000-нән артык шигыре басылмыйча калган. Сүз Чаллы шагыйре журналист җәмәгать эшлеклесе Ямаш Иганәй турында. Исән булса, быел аңа 80 яшь тулыр иде. Ул балалар өчен дә, зурлар өчен дә язды. Кичә Үзәк китапханәдә шагыйрьне искә алдылар. Очрашуга аның каләмдәшләре, шигърият сөючеләр килде. Сәфәр чыккан идем. Бәхетемне эзләп, сыендырды мине игелекле төбәк. Куенына төрде җан күшеккән чакта. Ямаш Иганәйнең шигырьләре җитди уйландыра торган. Шуңа күрә аны халыкка Хәсән Туфан үзе тәкъдим иткән. Иганәй шагыйрьнең псевдонимы. Ул Иганәй елгасы буендагы Лек авылында туган. Үз исеме Аноним Алов. Иҗатта Ямаш Иганәй. Сарман егете. Чаллы халкына ул каматаңнары шәһри Чаллы Крәшин сүзе газеталар журналисты буларак билгеле. Әмма аның төп эше шигърият иде. Шүбүләне баскан иске мал зираты. Ничә еллар кыргаксыган арба көтә. Хәл алырга гына ятып торган атны. Менә бу шигъри юллар Ямаш Иганәйнең миңа кул тамгалы китабыннан бүләк итеп бергән иде. Хәзинәләр елы. Шагыйрь безгә 8 җыентык язып калдырды. Аларның форматы кечкенә, әмма эчтәлеге тирән. 60 яшьлек юбилейна 2 томлык шигырьләр китабы чыгарга тиеш иде. Ул аларны басмага әзерләде, әмма нәшер итәргә өлгермәде. 59 яшендә кинәт вафат булды. Кызганыч, 1000-нән артык шигырь 97 елдан бу көнгә кадәр кулъязма хәлендә укылмыйча ята. Аның чынлыкта иҗаты зур, бик күп аның чыкмый калган әсәрләре бар. Бу инде эшне эшләү Ямаш абый гына түгел, шәһәребезнең менә шул иҗат мирасын барлау буенча да аннары инде татар поэзиясе өчен дә бик әйбәт бер күренеш булыр иде. Шагыйрьнең иҗаты үзеннән соң хәл алырга ятып кына торырга тиеш түгел, ул халыкка барып җитәргә тиеш. Ямаш Иганәйнең кулъязма шигырь җыентыгы хәзер Үзәк китапханәнең әдәбият музеенда саклана. Чаллыда шагыйрь яшәгән йортка истәлек тактасы куелган. Рим Әхмәтов, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар.
Шоулуда Россияда популяр булган «Орел и решка» тапшыруын төшерергә мөмкиннәр. Программа яңа сезонга әзерләнә. Бу юлы алып баручылар чит илгә китмичә илнең шәһәрләре буенча сәяхәт итәчәк. Кайсы шәһәрне сайларлар, халыктан тора. Тапшыруның рәсми сайтында тавыш бирү бара. Лидерлар рәтендә Төмән, икенче урында Әлмәт. Аның өчен 14 меңнән артык кеше тавыш биргән. Өченче урында Норильск. Чаллы өчен нибары 677 кеше тавыш биргән. Әгәр Чаллы җиңә калсам, журналистларны кая алып барырга мөмкин? Шәһәрдәшләрдән сорадык. Я показал, наверное, обе набережные, Гасовская и набережная Нового города. Что еще? Ну, бульвар, естественно, наш. Пляж. Потом площадь Высоцкого на ГЭСе. Я видела, как вашу природу, ваш лес. Мне очень понравилось, так как у нас нет, в принципе, таких лесов красивых, масштабных в Крыму. Вот, мне очень понравился ваш лес, Боровецкий. Бик көңелле җирләре бар Чаллының. Дакар җиңүчеләре кайтты. Вегеш аэропортында уларны туганнары, дуслары, журналистлар каршы алды. Җиңү ничек бирелде? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Эдуард Николаев 4-нче тапкыр Дакар ралли җиңүчесе. Зәңгәр Армада командасына 15-нче бедуинны алып кайтты. Финишка 2 этап кала Эдуард машинасы артыннан 1 секундка гына калышып Аргентина спортчысы Федерико Вилагры хәрәкәт итте. Әмма чит ил машинасы мондый тизлеккә озак чыдамады. Твоя первая мысль, когда тебе сказали, что Вилагра сошел: ура, мы первые, или жаль, нет борьбы? Ну, здесь как бы и разочарование, конечно, было, но и то, что такой накал борьбы, накал страсти немножко как бы отпустило. Не то, что какое-то там счастье привалило, а да, конечно, я понимал, что кто-то из нас все-таки что-то должно произойти. Не будет, как и Владимир Геннадьевич сказал, 2 автомобиля финишировать вот буквально там под финишный флаг. Быел КамАЗ-мастер бронза бедуинны да җиңде. Айрат Мәрдиев финишка җитәрәк үзенең күрсәткечләрен арттыра алды. 40-нчы Дакар барлык катнашучыларга да авыр трасса белән истә калачак. Это мой 9-й Дакар, и такой трассы еще не было ни разу. Что каждый день что-то менялось, каждый день какие-то новые сложности, столько дюн. Причем дюны раньше брали просто там кусочки дюн собирали, здесь же они заводили в самую глубь, в самые там такие сложные места. 3 ночи. Бивак бурлил, кипел, сварка искрит, отрезные машинки. Машины еще полуразобраны, через 4 часа стартовать. А еще мосты отдельно лежат от машин, там двигатель полуразобран. Поэтому в этот раз, конечно, досталось всем. Но КамАЗ сильнее. Хәзер КамАЗ-мастер командасы берничә көн ял итәчәк. Аннары исә янәдән узышларга әзерлек башланачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә искресе соңгы мәгълүматыбыз иде. Барлык студентларны бәйрәм белән котлыйбыз һәм сау булашам. Исән-имин булыгыз. Не жди ночных скидок. Беспредельная распродажа в Медиамаркт. 1000 товаров с выгодой до 50%. Забирай, пока все не разобрали. Ярчаллы Каршал, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу программалары белән 1-нче, 2-нче, 4-нче февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы, природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы. В корпорации «Центр и Салдам» кредит без первого взноса и переплат. Огромный телевизор Sony за 466 в месяц и доставка в подарок. В спортивном клубе «Адреналин» акция. Карта на 4 месяца по суперцене. Звони 780 799.